Абау, шулдай мотор булырга ярымы инде. Миннән дә мотор иш бу. Дуслар, кайсы бер шибәрәк? Тависмы? Минме? Нәрсә? Кем анда тавис дип әйтте? Ярар, килешәм. Тавис дөньядагы иң матур кошларның берсе. Һәм бүген мин сезне аны белән таныштырам. Әйтегез әле, менә буларның кайсысы тавис кошы? Чынлыкта алар икесе дә тавис. Бар итек, берсе әни, икенчесе әти. Килешәсездер. Малай белән кызларны чагыштырсаң, гадәттә кызлар шибәрәк булыр. Егетләр, үпкәли күрмәгез. Әмма тавис кошларында барысы да киресенчә. Шибәр һәм матур койрыклысы егет, артык күзгә ташланмый торганы. Кыз мондый матур кайрылар тависка 3 яшь тулгач кына үсә. Һәр кайрыйда күзгә ошаган тимгел бар. Тависның койрыгы бик озын. Аны җәеп җибәрсәң, 170 сантиметрга кадәр җитә. Моннан да зуррак. Тавислар әлеге матур койрыкларын ел саен алыштырып тора. Күзен кыелган кайрылар орынына кышын яңалары үсеп чыга. Тависны зоопаркларда гына очратып була дип уйласагыз, яңлышасыз. Аны Бангладеш, Непал, Пакистан, Һиндстан кебек илләрнең урманлы урыннарында да күрергә мөмкин. Яз җитеп, көннәр җылыткач, әни тавис 5-6 йомырка сала. Аларны бер ай җылытып утыргач, йомыркалардан нәни тавыслар чыга. Кыргы табигатьтә тависларның дошманнары күп. Шуңа да алар 15 яшьтән узаграк яши алмый. Ә менә зоопаркларда тависларның яше 50-гә кадәр җитә ала. Тавислар турында әле бик озак сөйләр идем, ләкин бүгенгә җитәр. Очрашканга кадәр.